Бу шимбәдә халкыбызның яраткан бәйрәме Сабантуй Казанда гөрләйчә, хәзер башкаланың 3 майданчыгында Тынычлык, Дәрвишләр бистәләрендәге каенлыкта һәм Аккош күле урман паркында әзерлек эшләре бара. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында бәйрәм программасында Сабантуйның кыйммәтләренә, тарихи асылына игътибар бирелә. Оештыручылар кунакларны татар халкының милли киеменнән килергә чакыра. Җомга исә Казан урамнарыннан бизәлгән җигүле атларга утырып, батырларга бүләк җыячаклар. Тынычлык бистәсендәге кайынлыкта Сабантуйга әзерлек бара. Татар халкының милли бәйрәме узачак төп мәйданчык бу. Хәзер монда үлән чабалар, сәхнә ясыйлар, районнар әзерләгән утарларда да эш кайный. Берәүләр буяу эшләрен башкара, икенчеләре койма кыра. Милли ишек алдында арча эшчеләренең идәнне алыштырган чагы, сәхнәне инде төзекләндереп өлгергәннәр. Тынычлык бистәсендә генә үз утарларын 11 район тәкъдим итәчәк. Biz arşalar bütün иң беренче басып торабыз. Шунда инде аршалар biz үзебезне күрсәтеп, үзебезнең милли гореф-гадәтләрне, үзебезнең арша якларын күрсәтеп, biz кунакларны үзебезгә иң беренче чакырып калабыз, иң беренче алып керәсебез килә кунакларны. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында аерым игътибар уеннарга, халык кәсепләренә, аш-су үзенчәлекләренә биреләчәк. Балык бистәсе утарында шилтәр бәйләү, кабартма пешерү буенча дәресләр була. Арчаныкында кунакларны күн мозаикасы белән эшләргә, эчпишмак пешерергә чакыралар. Бәйрәмдә һәркем үз гаиләсенең милли ашлар рецепты белән уртаклаша ала. Аларны туплап бер җыентык чыгарырга телиләр. Быел Сабантуйда татар халык биюенә өйрәтүдә каралган. Утарларда борынгы уен коралы тавышы яңгыраячак. Яшьләргә калдырырга тырышабыз милли гореф-гадәтләрен, авыл күренешләрен, авыл утарларын. Ату яшьләр белмәй бит инде. Тынычлык бистәсендәге театральләштерелгән тамашаны тәүге тапкыр Галиәскәр Камал театры режиссеры Айдар Җәббәров куя. Бәйрәмнең пролог өлеше беренче буразна дип атала. В этом году мы постарались вместе с режиссерами. Быел режиссерлар белән программага шактый үзгәрешләр керттек. Миллилеккә зур игътибар бирелде. Замана алга таба барса да Сабантуйны чәчү тәмамлануга багышланган бәйрәм буларак саклап калу мөһим. Сабантуйның кыйммәтләрен кайтарырга, тарихына игътибар бирергә Рөстәм Миңнеханов кушкан иде. Национальный колорит должен быть, и вот год национальных культур, традиций. Это не только наши, как бы, татарские, должны быть все национальные представлены. А сама суть, идеология самого Сабантуя, она должна сохранить тот смысл идеи, которые были заложены нашими предками. Халык Сабантуйга милли киемнән килсен иде, бу оештыручыларның тәкъдиме. Призвать, прийти, принять участие в Сабантуе. Бәйрәмгә татар халык киеменнән килергә чакырам. Быел акциядә булдырдык. Үзебезчә киенеп килгән кунакларның фотога төшерәчәкләр. Алар махсус телеграм-каналда урнаштырылачак. Күп кеше хәзер милли киемнең орнаментларының мәгънәсе белән кызыксына. Сабантуй алдыннан 23 июньдә ипподромда ат чабышы уздырыла. Борынгыдан килгән матур гадәт бүләк җыюласы да була. Бизәлгән җигүле атлар шәһәрнең 4 урыныннан Кремль, опера һәм балет театры, Туган авылым комплексы һәм иске татар бистәсеннән кузгалачак. Соңыннан бүләк җыючылар Камал театры янында очраша. Сабантуй мәйданчыкларына барып җитү өчен махсус рейслар каралган. Тулырак мәгълүмат белән мэрия сайтында танышып була. Алия Сабирова, Данил Филатов, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы.